Итим диюче юк. Әлдә Земфира апа, син бар дигән булалар. Менә бит. Салпы ягына салам кыстыру шушы инде ул, әйме? Рәхмәт әйтә белергә дә кирәк. Хәерле иртә, иртәнге чәйләр. Күршеләрем белән тулай торакта 10 ел бергә тордык. Чәйне дә эчә алмый иде, идек аерым. Хәзер бөтенебез фатирларда торабыз, тик хәзер дә дуслар, бик дус, тату яшәдек. Гөлсу, Мөршидә апай, Гөлия, Роза, сәлам сезгә, күршеләрем, Савия ханым язган. Әгерҗе районы Үтәгән авылында Әхмәтов Дамир һәм Гөлнарага зур рәхмәт. Бергә бик тату торабыз, булышып, хәлләрне белеп торабыз. Барысы җир булса, мал-туарларны да карап торалар дигән карлы апокалипсисны да бергә җиңдек. Ура! Тракторы да, көрәге дә кирәк чыкты дигән. Без иртәнге чәйләр бүген 22 нче гыйнварны халыкара, бөтендөнья, Россия күләм, Татарстан, бөтен галәм күләм күршеләр бердәмлеге көне дип игълан иттек. Ел саен шуны нитергә онытмыйк, нитергә. Язып, язып куярга. Билгеләп үтергә.